Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина, алга таба кайбер темалар турында кыскача. Яршалыда кызамык ширинең 5 очрагы теркәлгән, авыру нәрсә белән куркыныч һәм хәвеф төркеменә кемнәр керә? Шәһәр маршрутларына зур сыйдырышлы яңа автобуслар чыкты. Яңа маршрутлар ничек йөриячәк? Яршалыда кызамык шире аркасында шәһәрнең шәхси балалар үзәкләренең берсе эштән туктатты. Суд узган җомгада тиешле карар кабул иткәне бу хакта бүген аппарат киңәшмәсе вакытында шәһәрнең баш санитар табибы хәбәр итте. Кызамыкның куркыныч булуы һәм хәвеф төркемендә булганнарга нинди чаралар күрергә тулырак алдагы материалда сөйләрбез. Шолда кызамык авыруының 5 очрагы ачыкланган дип хәбәр итте шәһәрнең баш санитар табибы. Нәтиҗәдә шәхси балалар үзәген 40 тәүлеккә ябалар. Хәзерге вакытта шәһәр поликлиникаларында вакцинация өчен кирәкле барлык әйберләр дә бар. Эш баш тартучылар белән дә алып барыла. Илгиз Зарбариев сүзләренчә, вакцинацияләнергә тиешле контактларның проценты шәһәр буенча 85%-ны тәшкил итәргә тиеш. Аппарат киңәшмәсе барышында шәһәр мэры проблеманы яшермәскә чакырды. Разложите все по полочкам. Дайте соответствующие поручения всем, кого это касается, в том числе и муниципальным органам управления, образования, дошкольного воспитания и так далее, и так далее. Как это передается, что для этого нужно делать. С тем, чтобы, по крайней мере, мы знали, как с этим бороться и что делать. Вот такая просьба к вам, не затягивая, посмотреть на эту проблему. Она сегодня может быть маленькая, завтра она уже будет не очень маленькая. Табиблар искә төшерә, кызамык куркыныч йогышлы авыру, ул югары температура, ютәл, борын тыгылу һәм тиредә тимгелләр китергә мөмкин. Моннан тыш кызамык пневмония, гематит һәм менингит кебек катлаулы чирләргә китергә мөмкин. Бигрәк тә иммунитеты какшаган балалар һәм кешеләр өчен авыру куркыныч, җитди катлаулыларга һәм хәтта үлемгә китергә мөмкин. Профилактиканың иң нәтиҗәле ысулы вакцинация дип хәбәр итә табиблар. Она способна очень хорошо защитить от заболевания коревой инфекции, защитить от всех вот этих негативных моментов и просто является жизнеспасающей. Это вакциноуправляемая инфекция. Все вакцины, которые существуют в Российской Федерации, они проходят соответствующие полные клинические исследования, допуски к практическому применению. Исегезгә төшерәбез, кызамыктан вакцинацияны яшәү урыны буенча шәһәрнең барлык балалар һәм өлкәннәр поликлиникаларында ясатырга мөмкин. Лилия Гатина, Ленар Солтанов, яңалыклар. Шәһәр маршрутларында шәһәр бюджеты акчасына сатып алынган зур сыйдырышлы яңа автобуслар йөри башлады. Шимбә иртәсендә Чаллы мэры Нөл Мәгдиев 3-нче маршрутның эшен тикшерде. Шәһәр җитәкчелеге Хәйр корпорациясе тукталышында очрашты. Сәфәр ничек үтте? Айзилә Шаймөхәммәтова сюжетында. Рәфия Вахитова яңа маршрут турында социаль челтәрләр аша белгән. Чаллылы сүзләренә караганда, ул хәзер зур автобусларда барасы урынга тыныч кына барып җитү мөмкинлегенә бик шат. Бик уңайлы, шундый яхшы, бик яхшы. Рәхмәт. Бөтенегезгә дә рәхмәт, городка рәхмәт. Мәгдиевкә рәхмәт. Халыклар уже беренче автобуста барганда бөтен кешене сүгә иде. Потому что удобно түгел, бәләкәй, сумкалар белән керәләр, балалар белән керәләр, урын юк. Күп кенә пассажирлар яңа нифазларга күнекмәгән, чаллылар автобуска шикләнеп кенә кереп, нинди маршрут икәнен ачыклый. Әле менә алтыным универсамда гына утырдым, номеры да эшле дип язылган шаты. Номеры ул эшле нәрсә икән дә аңлап бетермәдем. Яхшы булыр инде. Булсын, безнең шулманга кирәк. Шулманда безнең юк автобуслар. Все отлично. Очень классно. Я первый раз, я еще не знала даже, что такой маршрут есть. Слышала, вчера только услышала то, что есть, и все. Нечаянно села вообще. 3-нче маршрутның башлангыч ноктасы Хәйр корпорациясе тукталышы, соңгысы Сидоровка бистәсендәге ит комбинаты тукталышы. Шимбә иртәнге сәгатьләрдә маршрутны үтү өчен 1 сәгать 20 минут вакыт кирәк булды. Автобуслар арасында хәрәкәт интервалы 15 минутны тәшкил итә. Пассажирлар агымы арткан очракта аны 10 минутка кадәр киметәчәкләр. Яңа автобуста йөрү бәясе шәһәрдәге башка автобуслардагы кебек 30 сум. Салонда контактсыз түләү өчен валидаторлар урнаштырылган. Руководитель исполнительного комитета вместе с мэром города с утра проехал на автобусе. Он заплатил карточкой, проверил.
я заплатил наличными. Цена проезда 30 рублей. 3 sanlı marşrut tüvendägi schema boyunça yürüyecek. Hayır korporatsiyasi tuqtalışынан andan Moskva prospekti Pritijenny Shallı Trak kompleksi. Soňgy tuqtalış it kombinаты. İkinci marşrutga kelgende ul it kombinаты uramından Tınışlık prospekti Pritijenny Moskva mikrorayonu Hayır korporatsiyasi uramına kadar baracak. Единственный вопрос, который, безусловно, волнует, это вопрос, связанный с пассажирами. Надеемся, что жители нашего города будут использовать данный маршрут. Он удобный, комфортабельный, автобусы большой вместимости. Мы сделали и делаем это для жителей нашего города, для людей. Şəhər məri bilgilab ötkənşə transport xizmətlərini yaxşırtı boyunca iş devam edə. Soňgy 2 ýylda zur sydyrylışly 45 avtobus satyp alıngan. Tagyn 50 jämägät transporty satyp alyrga niýetliler. Ozila Şeýmuhammedowa, Lenar Sultanov, Ýaňylyklar. Әгәр сезнең бер торган проблемагыз яисә шатлыклы хәбәрегез булса, хәбәрләрегезне WhatsApp башада юллый аласыз. Фото һәм видеоларыгызны 8939 301 31 31 номеры буенча көтеп калабыз. Камчатка балыгы һәм улдыгы яна Яршалыда йөрәк көнчыгыш продукциясе белән павильон Green Сәүдә үзәгендә беренче катта эшли. Кире урына Автозавод проспекты ягыннан. Тем-тум яратучылар өчен йөрәк көнчыгыш деликатеслары кокланган һәм аз тузлы, салкын һәм кайнар ысул белән ысланган балыклар. Аны чия, алмагач яки зирек агачлары опилкасында аслыйлар. Шул рәвешле матур төс һәм нечкә ис барлыкка килә. Всеми любимую чавычу, вот она, царица лососевых. Она очень нежная, очень вкусная, она богата витаминами и микроэлементами. Смотрите, как она лосится. Это натуральный рыбий жир, омега-3, омега-6. Күргәзмәдәге балыклар ясалма рәвештә үстерелмәгән, алар табигый һәм диңгездә тотылган. Барлык балык продукциясе самолетлар белән Камчаткадан нәкъ суытылган килеш ташыла. Шулай итеп, ул үзенең барлык файдалы үзлекләрен саклап кала. Шулай ук кызыл улдыксыз да булмый. Эре бөртекле улдык, төпрү деликатесын балыктан алганнан соң ук тозлыйлар. Тут рыба всегда хорошая, мы каждый раз покупаем, и нам очень нравится. А мы ее отрезаем сколько надо, остальное в морозильницу суем. Потом как надо мы берем, отрезаем кусочек и кушаем. У нас разностол, там уже ждут уже нас. С разностола ее нет. Это отлично, я белой рыбочки беру, вот она хочет чавыч. Ну, мне нравится. Но ассортимент хороший, да, и цены такие приемлемые достаточно. Вот, очень все здесь, да, хорошо, и обслуживание тоже хорошее. Ну, вы сами видели, собственно. Бутерброды, конечно, а что мы еще едим с красной рыбой? С красной, с белой, конечно, бутерброды. Камчатка ярларынан тәмле балык һәм улдыкны Green Сәүдә үзәгендә беренче катта 22 июльгә кадәр тотып карарга һәм сатып алырга мөмкин. Киру Автозавод проспекты ягыннан. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатин сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. Продсклад «Победа». Пельмени классические «Отец семейства» 199,90 за килограмм. Эскимо кафе мороженое 33,90. Все нужное по низким ценам. Путевки горят, а ехать не в чем. Порой очень быстро нужно что-то такое. В любой непонятной ситуации заходите на Казань-Экспресс. Пора в аэропорт. Казань-Экспресс. Выгодные покупки быстрее, чем за сутки. Купальник слитный от Infinity Lingerie за 999 рублей. Челны, встречай! Свежий улов прямо с Камчатки. Чавыча, красная икра, белорыбица. Все от производителя. С 17 по 22 июля. ТЦ Грин, первый этаж. Остановка Глобус. Требуется домработница на постоянной основе. 919 628 99 95.